Нәтижелі милли саясат республика хөкүмәтенең игътибар үзәгендә Татарстан районнарында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының ничек узуы турында Алексеевский районында узган күчмә киңәшмәдә сүз барды. Аны вице-премьер Василий Шейхразиев үткәрде. Ратники авылы күпләр өчен уникаль. Биредә инде берничә гасыр чуашлар, мордвалар, татарлар, руслар яши. Балалар бакчасында ук һәр бала туган телен өйрәнә. Правильно, молодец. Настя, на мордовском как будет мячик? Оска. О, правильно. Кира, на чувашском пюске, на чувашском пюске. Шулай ук төрле мәдәниятне, гореф-гадәтләрне, данлыклы якташлары истәлеген саклыйлар. Ә милли аш-су һәр кайсының горурлыгы. Попробуйте, пожалуйста, наш мордовский национальный пирог с черемухой. Черемухой хотя бы попробуйте. Мондый заманча мәктәп турында 15 ел элек хыялланырга да мөмкин түгел иде, диләр күрше Зур Тигәнәле авылында. Беренче уку йортын узган гасыр башында ачканнар. Мәктәп фашистлар әсирлегендә Муса Җәлилнең крәштәше Габдулла Баттал исемен йөртә. Аның биографиясын һәр укучы белә. Һәркем Баттал турында кызыксына, ә без алар турында гырлап таныштырабыз. Укыту татар телендә алып барыла. Мәктәптә 42 бала укый. Ул 80 балага исәпләнгән. Алексеевский районы вәкилләре традицион милли бәйрәмнәрдә актив катнаша. Мәдәни, музыкаль фестивальләр үткәрә. Биредә төп халыклардан тыш әрмәннәр, таҗиклар да күпләп яши. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына чаралар планын гамәлгә ашыру турында вице-премьер Василий Шейхразиев киңәшмәдә фикер алышты. Туган телдә укыту мөмкинлекләре, милли әдәбият, дәресләр белән тәэмин итү, квалификацияле педагоглар әзерләүгә тукталдылар. Алексеевский, Чистай, Лаеш, Балык Бистәсе районнары вәкилләре үзләренең эшчәнлеге турында сөйләде. Василий Шейхразиев районнарның милли республикалар белән элемтәсенә аерым игътибар бирде. Бу безнең авылларда башка халыкларның мәдәниятен саклап калу өчен турыдан-туры мөмкинлек. Шикарные же сегодня костюмы. И вот этот хор, который на всех практически языках спел, это ведь тоже не поставлен номер ни к сегодняшнему дню. Видно, что значит, район в этой части очень активно работает и есть что показать республике и другим районам. Тагын бер ишетрекле тема. Катнаш гаиләләрдә баланың милләтен билгеләү. Моны бала тууга ук билгеләргә кирәк. Өстәвенә тизән Россиядә чираттагы халык санын алу башлана. Ребенок как только появился на этой земле, он уже должен иметь имя, как мы ему будем обращаться. А почему у него национальность не указывает? Я обращаюсь всем коллегам, которые приехали из района, на эти цифры мы тоже будем обращать внимание. Это вопрос семейного совета. Һәр конкрет мәсьәләне ничек хәл итәргә? Мәгариф һәм фән, мәдәният министрлыклары җитәкчеләре, Татарстан халыклары ассамблеясе вәкилләре белән сөйләштеләр. Мондый очрашуларга август азагында Казанда республика көнендә имак асарга ниятлиләр. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Илдар Галәүддинов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Алексеевский районы.